Рөстәм Зариповтан утлы шигъри тәлгәшләр. Мин ул затка 100 ел гомер телим. Эпиграф. Сиңа күршең 100 ел гомер теләдеме? Ә күршең бит сине каргаган. Алишер Наваи. Мин ул затка 100 ел гомер телим. Юк, 100 ел аз, 1000 ел яшәсен. Илне талаганын хаптыр, рәхәтләнеп 1000 ел ашасын. Балалары 1000 ел гомер сөрсен. Оныклары 1000 ел күшәсен. Әйдә сыптырсыннар бер утыруда 4 аяклы маллар түшкәсен. Андый уңышлыларның артыгы ул бит мазлумнарның актыгы. Еллар узган сайын искә чыга Тукай дөрестлеге, хаклыгы. Мин ул затка 100 ел гомер телим. Юк, 100 ел аз, 1000 ел яшәсен. Күбенгәнче эчсен мискиннәрнең күз яшьләре тулы кәсәсен. Вазгыять. Былгылларга белдерелгән отставка. Миллион баш чучка чиный туган якта. Күпләп җитештерә торгач химикатлар, 3 хәрефле шир үзенә кая бакма. Әтрәгәләм һава бызып акча эшли. Әтрәгәләм телне моңны, рухны көчли. Бар затлыга, талантлыга алар үчле, көлешәр вакыт-вакыт, кешни. Имеш. Кырым татарларын үгетләргә мырык татарлары бармыш. Миллион баш дуңгыз чини-чини койрык булгап калмыш. Көмешкә сүзеннән суд алган күк, җим сүзеннән җимеш, хөрлек тамырында хрю ята. Имеш булар, имеш. Кармак салып утырганда. Балык тотып утырганда вәт әкәмәт, гадәтемчә мәмрәп китилгән җәмәгать. Кем әйтмешли тавык тишенә тары керә, имеш ки абзагыз булган тәкә түрә. Хатын мыш-мыш үз бизнесен алга сөйли. Балалар, оныклар көн-төн акча кыри. Кудагыйлар, туган томашалар, бар да акча фронтында кайнашалар. Яшәү матур, тормыш киле, һәр мәл тәҗил. Forbes китабына үрли безнең нәсел. Байым дигәнне байыта кисән киң тот, күсегә һәм әрләнгә хас инстинкт. Орден микан, медаль микан тагабыз дип, чакырталар бер көн үскә агагызны. Барам, керәм, аягысларында киләм. Атлаганда башмакларым бата тирән. Залның уртасына җиткәч туктап калам. Баш әйләнә, калтыранам, дулкынланам, күрәм, утырышкан илнең хуҗалары барда җитти, баштан узган нужалары. Утыр дип әйтүче яктырам басып, теләсәң дә булмый моннан чыгып качып. Аптырагач кайтышныдыр куям кашып, кемдер шул чак коры гына куя дәшеп. Татарлыкны җилгәрү ник тәмамланмый? Штатта утыручылар нәрсә карый? Исәп-кисап яза җәһәт безнең алда, юкка йөзмәвенне раслап майда балда. Тамак кырам һәр сүземне сайлап кына, сөйләп китәм салмак кына, җайлап кына. Бу мәсьәлә 6 гасыр дәвам итә. Шырлар татарлыкны инде күптән тетә. Шаһгалинең тормыш юлы якты маяк, сәкедән төшкәч идәндә шуңа аяк. Безгә газиз югарыдан төшкән карар. Телгә моңга хәл кадәри салдык зарар. Дуңгызга батырдык татар сайраннарын, Синаулары күмде былбыл сайрауларын. Химия сәнәгатенә ачты урам. 3 хәрефле шир котырды мисле буран. Һәр өлкәдә җиңеп чыкты резилият, әтрәк әләмлеккә төште әдәбият. Почта каулый матбугатны атланыпла, көндәлекләр шуңа күчә атналыкка. Моргка мәҗбүри вара барча мәет, санитарлар каршыла колач җәеп. Туганнары акча түли ярган өчен, патрахасын бунап алып калган өчен. Коръән тәфсирләре чыкты кабартылып, яраттысы яралтыга яңартылып. Русча әйтсәк, сотворил зачалга күчте. Иҗат функция мөнбәренә төште. Каты кыюклык зур мәсьәлә. Карга карго йөк дигән мәгънәгә саба. Карга дип язып булмагач аңга үтми, кыш турында сүз барып җитми. Туган тел дип укып булмый, юкмы ташма. Туган тел дип язылганны, туган тел дип уеп язылганны ташка. Һәйкәл тиеш шушы хәлгә мәмнун затка, филолог доктор, кандидат депутатка. Кала дип язу ярамый, менә бәлә. Нәҗис Казанга синоним Казан-Кала. Алифбака керткән бозым үзен аклый, әмма татар сабыр әйтми катыгый сүзен. Милләтебез өмет үзми һаман түзә, чаптыр-чыптыр агам уңайына йөзә. Шул мәлдә уянып уңга сулга карыйм, әмма ләкин кармагымны таба алмыйм. Ахры аңа аруына балык ширткән, ләккән дә кармагымны сөйрәп киткән. Әллә инде алтын балык булдымы ул? Мине зур түрә итмичә шылдымы ул?
Жаның вак булганга заманны әрләмә. Жаныңның ваклыгын сылтама заманга. Рауил Файзуллиннән эпиграф. Жаның вак булганга заманны әрләмә. Улуглык авыр йөк ул рухи кәрләгә. Ишмә бар гаепне Мәскәүгә, урыска, кемлеген күптән фаш, алдарга тырышма. Жаныңның ваклыгын аударма халкыңа. Ул әле һәр мизгеле яшим дип талпына. Эзләнмә як-яктан, ул синең үзеңдә, ул синең күзеңдә, һәр әйткән сүзеңдә. Ул ваклык һәр тамчы каныңда чагыла. Миеңдә, рухыңда, күңелеңдә кагына. Табигый казаныш жаныңның ваклыгы. Ваклам мин нишләсен, булмагач паклыгы. Тат медиа. Көтмәгәндә указ чыгып, Тат медиа пайда булды. Татарча гәҗит журналлар шул куенга кирип тулды. Республика агентлыгы дип аталды бу берләшмә һәм акционер җәмгыяте анысы гына җитмәсә. Әле булай гына бетми, директорлар советы бар. Юктан бар булган ак атны иярләде эш генерал. Ай үсәсен көн үскәнгә бишегенә сыймады ул. Тора-бара биләп алды 14 катлы бинаны ул. Бүген татар матбугаты ишәү иярләгән атмы һәм тартамы арбасына мәңгерлегән 14 катны. Генераллар миллионнар сусам икән, сусмый икән, пүчтә гәҗит укучылары кысам икән, кысмый икән. Инде тишек тиеннәр дә авторларга таммый ахры. Бар булганда 14 катны тутырганнар ялмый ахры. Осрамадагы басмага юк куянмый, юк куанмый инде халык. Ясалма яшәтерләр китапханәләргә тагып. Шулар гүзәл яхинага тонна пичрак атты. Арада иң хуш ислесе табигый ки МЖ атна. Табигать матбугатны рәшиятны иярләгән актанышлар, язучылар берлегендә безнеке дип мактанышта. Татар халкына кем кайчан биленәчә текте сакал, кем төшерде аны төпкә, моңын буып, ниткән шакал, җире майын кемнәр имә, хәҗерләнеп шәйни. Милләтне талаучы өчен язны, көзне, кышны җәйни. Татар гәҗит журналларын төп ярттан кем, нигә куды? Почта чыгымнары белән аренда хакымы буды. Без толерант, шуңа шулай дип түбәтәй шиек микән? Сау бул татар матбугаты, хуш туган тел диик микән? Мисбах. Ватанында татар кешесенә түбәтәй кияргә ярыймы? Ак кылатлы табиб ошатмаган түбәтәйле Мисбах абыйны. Түбәтәй салдырып сындырырга теләгәнме картның иманын? Авыру хәлдә дә чигенмәгән Мусабай авылы имамы. Гиппократ антын оныткан табиб, җилтерәтеп куган хастаны, толерантлыгын кырыйга ташлап, чын күңелдән салып масканы. Ни бу? Хәсислекме, фашистлыкмы? Мисбах карт бу хәлгә аптырый. Үз илендә, үз җирендә кем ул? Җаны сакрый, сыкрый, тәне калтырый. Утлы крал ясый Мисбах мулла һәм табибның гомере өзелә. Шул гына өчен таш капчыкка ябыла тормышы күзендә. Тик аны ташламый Анурбәкләр, Наиләләр ул дип ут йота. Нәтиҗәдә Мисбахетдин имам азатлыкка таба юл тота. Азатлыкны таба иманыннан, азатлыкны таба Коръәннән. Мисбах яши мич башында ятмый, мөгъҗизалар көтеп шуртаннан. Анурбәк Иманай Чаллыда яши, Наилә Исхак кызы Вилданова Чаллыда яши. Мисбах картка ярдәм итүчеләр. Салдырганнар. Милли түбәтәйле йорт бар иде. Юк, Казанда түгел, Чаллыда. Мисбах карт юклыктан файдаланып салдырганнар икән аны да. Кая барасың? Кайчан гына аны изге күрә идек. Сөйләшкәндә ара-тирә шүгә идек. Купшы сүзләрдән гүл тажы үрә идек. Әйтсә суга төшә, утка керә идек. Дөньясында табылмас күк аның ише. Җим-җим итә авызында алтын теше, каршысында биеп тора олы кеше. Ташып ага карашыннан дәрте кеше. Асылда ул кабагат һәм карак иде. Ортмаган башка тимер тарак иде. Сата һәм сатыла торган бәндә иде. Бар белгәне намус белән сәүдә иде. Бер көнне кытылдык без ул хәшәрәттән. Затты гына уллап шәрәфәттә. Намус чиста. Без кумадык, үзе китте. Алкышладык чираттагы тирс битне. Форсат. Төн уртасы мин ут йотам, бетә дип сызсызар. Радиологыч тыңлаштырам, анда шытыр-пытыр. Бер дулкынга тарам, кемдер саф татарча сөйли, җепкә төшеп, бәйнә-бәйнә нәрсәнедер төй. Суверенитет дип тыштан кылтаярга ярый. Азатлык һәм бәйсезлек дип тырпаярга ярый. Кыйбатлатып сату аша сусар өчен күпне, авылдан кысу мәслихәт арзан хакка сөтне. Төбәгендә миллионнан ашса чучка саны, чишмә суына тәм өстәр каты борын каны.
Химия сәнәгатеннән файда тап һәр чатта. Азу ярашак әлбәттә рак шире як-якта. Һава бозып акча эшләү тапкырлыкка үрнәк, сулышны акча киңәйтә булган саен күбрәк. Фиргаун кабере төсле кайфхана корсаң, туташлар мис булабыз дип калыр бики нишан. Шәһитләр канат түлгән изге чирамлыктә рок-музыка җан өчен дин, сихәт кирәклектән. Sıra бәйрәмнәре кызык, ишеп күренешле. Сәрхуш кызлар арт күрсәтеп рәткә тезелешле. Мәчет дивары катында әйтелгәндә азан, үрләп яңан чакта ушак, кайнаганда казан. Катнаш нихакта җиңде дип, җиңү паркын ямлап, марҗасын торып басса булырсың толерант. Әдәбиятта, сәнгатьтә шуп шар китсен хутка. Будаллыкка юллар аш, батиллекне котла. Рәзил ТВ, Рәзил ФМ, Рәзил гәҗит журнал. Татарның рухи әләмен җилфердәтсен шулар. Синең өчен иң кулайы милләт торсын бәйдә. Катыга утырт син аны, йомшак итеп җәйдә. Бауман урамында янә Казансу ярында гөрли татар басмалары затлы биналарда. Татар ашлары йортында нинди гүзәл бакчы, хусусилаштыр һәммәсен акчасына батчы. Татар гәҗит журналларын берәр яры аткар. Тармар дигән әсәр тумас, әппәр итәр татар. Милләт аңын бутар өчен тел җуйдыру аздыр, җырын чүпчәргә батырып, моңыннан да яздыр. Явыз Иван мыгытмасын, зөлкәндер балкыт, безнең урамда бәйрәм дип канатлансын маңкырт. Бафәмәт салны калыксын, сакчы сыйфатында, аптырап торганда милләт җиде юл чатында. Зурла иҗатсыз торганда йөргән йөзе юкны, утта янмый суда батмый өстә йөзгән чүпне. Ул баш ияр, тез юнер, кушсаң җырлар бир, ирек майданда сиңа һәйкәл тиештер. Ленинныкын сүтеп аткач, шул урында атта и иснәдер, и ялманыр форсат көтеп артта. Тән сакчының күзе төшсә кемнеңдер урынына, берәр туганына төбәп, яисә угылына, ул кемдер яшь әти булса гаилә йылында, кул синаны селкетмичә, кашыңның кылында. Телен узайтса кем сиңа әйтмәсәм дә әйтим, ирек ирегеннән язсын, хакимлектән хаким. Күңелкәйгә килсә хуш, әнә шундый кереш, килешәм дип аваз сал да, вазифаңа кереш. Җиде төн орталарында байтак еллар элек радиолыкын шундый вахи китте җанга элеп. Риза дип кычкырды гүя кайсыдыр шар ярып. Ычкынды кулымнан шул мәл гүя алтын балык. Аннан янә шытыр-пытыр элемтә югалды, әллә тапшыру ноктасы тәмугка юл алды. Спектакль идеме ул, усал шаяртумы, бүгенгәчә сагышланам аңлый алмый шуны. Колак кактымы үтүдән Forbes китабына нәсел нәсәпне ияртеп кәс-кәс атлап кына. Җыр язмышы, ил язмышы. Мәскәү каласында Дума, Казанда Дәү Совет. Тулырмы брачак безнең сабыр дигән савыт. Дума баярлардан мирас, ул мантыйкый дәвам. Совет сүзен совок белән буташтыра гавам. Мәҗлес я корылтай түгел, киңәш түгел хәтта. Советка йөрышкан булдык. Советка ябышкан булдык, таңы сүнгән чакта. Милли галәмбез ул чор чиксез иде кебек, талантларга юллар ачык, биксез иде кебек. Гәҗит журналлар тиражы йөзләрчә мең иде. Суверенитет алуга алар капылт шинде. Татарча җырлар татарча, һәм алар җыр иде. Иш ноталы такмакчылык белмим каян инде. Графоманнар армый талмый үрчиләр роман, биографиясе юклар сырлы мемуарлар. Сыер калдырган кыймакны торт дип булмый сатып, ник рухи галәмебезгә чүп-чар ургый ташып. Әллә гимн ватавыгы булды эшнең башы, болай дисәк киермәсме депутатлар кашны. Утлар сулар кичкәнгәме яклап газиз халкын, ул шагыйрьнең шигырьләре җырга күчкән ялкын. Рөстәм Яхин киләгәне, туган ягым атлы Ринат Ибраһимов аны илгә яңгыратты. Кызык, җырдан текст бунау ампутациямы, урынына яңасын тегү имплантациямы? Ә нишләргә җыр җәсәде яңадан баш тартса, яки алмашырудан соң асылын югатса? Күмәкләшеп җырлаганда канатлана күңел, гимнның җыр булуы шарт, киресенчә түгел. Рөстәм әкә алды ака, ул шулай зурланды. Рамазан Байтимиров гел кырыйда калды. Композитор агайыбыз күчкәч бакыйлыкка, яңа текст өчен бәйге кузгалды бар хутка. Әҗер 200 мең тәңкә гимн өчен димәк. Татар әдибенә мондый форсат тәти сирәк. 182 шагыйрь сынашты ярышта. Утыртканчы авторларны вазгыят галушка. Шагыйрь кызы әтисенең рухын яклый алды. Автор буларак хукукын, хакын хаклый алды. Нәтиҗәдә бәйгечләр төштеләр сагышка. Гимн өчен яңа текст куелды тавышка. Анысын кем язды? Илнең былбыл кышларымы? Әллә бәйге рәисенең якын дусларымы? Яңа сүзләр музыкага юлдаш булырлыкмы? Җаннарны уртак тулкынга көйләп кырырлыкмы?
Әҗер барып җитте микән адресатка туры? Өлеш йолкып калмадымы рәзил җаннар кулы? Ошбу хакта кызыксынсак, Тәүсәвитка язып, авыртмаган башыбызга төшмәс микән казык? Җәбер зулым изгән җанны моң давалый бара. Татар яши алмаячак җырларыннан ары. Татар яши алмаячак моңнарыннан язса, юкны барды җыр дип белеп ялгышса, саташса. Сораулар күп, җавабын тик вакыт әйтеп бирер. Милләтебез әле бер көн Акбүзәттә җилер. Акбүзәттә җырлап килер. Туган ягым җырын. Киләчәккә илтеп безнең күңелләрнең нурын. Материя аңнан бәйсез. Бездә әле бәйгеләргә үсәсе дә үсәсе. Шуны тели капйотларның бүксәсе һәм кесәсе. Кызыл билетлар басты Forbes журналы түрен. Әтрәгәләм ансат кичә ятсызлыкның үрен. Нәфес зур агайларның визаннары киштеки. Авыл халкы саткан сөткәш бәя шуңа пиштеки. Коммунистик рух асылда гел җилгә каршы сигән. Материя беренче шул. Материя аңнан бәйсез. Маркс та шулай дигән. 2017. Бүген безнең туган телебездән прокурорлар тапты криминал. Киләчәктә аны көтә ахры. Кыр суды я хәрби трибунал. Барлык фәннәр рус телендә юкса, тик бер кумырык татар теленә. Ул да күпсенелә икән инде минем газиз туган илемдә. Әтием дә, минем әнием дә кичкән бик ватан сугышын. Ә шул ватан бүген телебезне чабарга дип селти кылышын. Туган телебезгә төкерек чәчеп, әллә кемнәр бүген калкына. Нинди бетмәс үч саклый соң алар ватанпәрвәр татар халкына. Башкалардан гаеп эзләгәндә күзгә карагыз иңелек. Үзегезгә янып кайтмасын. Татарларга кылган игелек. Парадокс. Сүздә зурлау, изу шишеп, сызганып ике җиңне. Ә гамәлдә танымыйлар, үзитмиләр Җәлилне. Үз театры сәхнәсенә алтын чәче менә алмый. Алтын чәчләр моң җиленнән тарала сибелә алмый. Камал театрында да вазгыять уртак ләса. Анда да пашутта түгел, Галиәскәр язган әсәр. Без булдырабыз. Алтын мөнбәр. Катрин Денев килгән безгә, мөселман тамгасы алган кинофестивале безгә. Ай-хай күркәм, бигрәк затлы, гүзәлкәе французның, кирфекләре түбән карый, түш каплаулы, итәк озын. Ә безнекеләр сер бирмий, кир кундырмый имиджка. Күлмәк үтә күрмәле, кендек ачык, ими тышта. Кәҗә монологы. Авылда чакта да сер бирмәдек. Ягъни күз өстендә каш идек. Урын һәр чак түрдә алда булды, сарык көтүенә баш идек. Көнләштеләр, чәйнәделәр гайбәт, имеш бакчаларда урлашам. Кадерне белмәгәч авыл халкы башкалага барып урнашам. Куйрык ягыдан түгел, әмма мөгезләр бит күрекле. Ит комбинатында эш табылды. Вазифама җәһәт күнектем. Авыл сарыкларын каршы алам, алар мине танып тагыла. Сугым залларына керәбез дә, арттан шартлап капка ябыла. Яшерне ишектән чыгып тоям. Авылдашлар кала, нишлисең? Миңа дигән тагаракта пишән, чәчәк җиләкне хуш исесе. Үз-үземне сәясмәнгә чутлыйм. Алар да бит миндәй калыккан. Алар да бит күпме тырышып та, рәхмәт ишетмиләр халыктан. Мәрсия, мөхтәрәм Шамил Зиннур улының якты истәлегенә. Халкым дип яшәде, утлар йотты. Гөлләр шытты йөргән юлларында, Камал театры ничә еллар атлант сыман тотты кулларында. Йөзе якты иде, теле татлы, була белде кайчак таштан каты. Ул ярата иде талантларны, һәм яклый да белде, талатмады. Безнең татар театрга ашык. Гүя шунда куя күккә ашып, ихлас күңелле ул, нечкә хисле, саф йөрәкле Шамилләре төсле. Театрда кеше канатлана, сүзе, уе, хисе, фаразлары. Боегышып бага Шамил киткәч, Камал театры тәрәзләре. Пушкин яндыра да, ишетә дә мәхәббәт ялкыны. Бәгыр тамырына төшә, көнләшү шаукымы. Пушкинның нияте мәгълүм, үтерәм дип барган. Икесе дә яраланган, Дантес исән калган. Хак Тәгалә рәхмәте киң шагыйрьне яклаган. Жан кыюдан аралаган, исемен паклаган. Башка азак көтсә бәлкем Пушкин тумас иде. Туса да Тукай зурларлык бөек булмас иде. Шулай дип шәпчегән булды, ә бит хагым беләм. Ул аңарчы дуилләрдән исән чыккан гелән.
Ниһаять шулай текенгән йөрәге давылы, Пушкинга нәүбәт җиткергән зур саннар кануны. Кырым. Әллә сихер, әллә тылсым, әллә ырым. Җан да тарта, кан да тарта сиңа Кырым. Туганнар җирен бутлаган ятлар гына, кунагыңа төксе тора, карый Кырым. Каралар кыйыла икән безгә ятлар, кара йөрәкләрдән аша күккә Кырым. Шифалы һаваңны иркен сулыйм дисәм, җыерла көйгисен тоеп борын. Тозлы диңгез сулары да алмый ахры, караларга каткан күңелләрнең керен. Әйдә ярар, ә без сагынып килдек әле, кардәшләрнең күңел нурын, матур җырын. Диңгезкәйнең исеме нигә кара? Кара кайгыданмы кайнап ярга кагыла. Күктә кояш, татарларын күкрәгендә, мәңге сүнмәс һәм сүрелмәс яра яна. Имтихан. Ярты миллионлы Чаллы шәһәрендә 2020 елны тик бер бала татар әдәбияты предметыннан йыгы имтихан тапшырырга тәвәккәлләгән. Нәрсә булды сиңа Чаллы кала? Рухың кырган, моңың кипкәнме? Куеныңнан ни бары бер бала татарлык сынавын үткәнме? Ул имтихан тоткан, бер ялгызы. Үзебезчә нинди кыюлык, туган телебезгә кыйма кырып, ясап маташканда тыюлык. Гафиулла Газиз улы Булат, кирек каккан диләр коллыкны. Азиз мәллә ул үскән я, уртасында үлек кумлыкның. Айдар ага Халимның 75 яшьлек юбилей уңайыннан. Яшәң, милләтнең гаяр яугире, ялкын йөрәкле шагыйре, танкысы һәм Прометее, Айдар Халим. Син һәр чак канатлы атта, милләтеңне якламакта, мискинлекне каргамакта. Сиңа саулык, сәламәтлек телим. Аргамакны иткәч бәйран, без җиңдек дип итте бәйран, ышканалар язып бәйдән, атсыз каләм сатлар. Аргамак чапкан тугайдан, киртәләп ясагач мәйдан, кикреште мәйдан, майдан, сатсыз каләм сатлар. Милләтнең гаяр яугире, ялкын йөрәкле шагыйре сиңа дәшәм. Тукай да кушылыр иде безди исән дигән җырыңа. Яшәң. Биография. Гомере буе яраклашып ул тәлинкә тотты. Үпкә сапкыларын дәшми гел эченә йотты. Ялап, ярап, яулап алгач текә кәнәфине, мәңге вакый йөрмәк булды салмый галәфине. Трибунага менгән сайын ул сирәкте кулны. Хөкүмәт бүләкләренә кулагыннан чумды. Балаларын кеше итте, харам малга күмде. Аннары савытник булып эш кырган күк йөрде. Савытник советник була русча язылышта. Харам маллар агып тора җәй, яз, көз һәм кышта. Нефтен имде, җир күкрәген ярсып, шәйни-шәйни, гуҗлар туймый. Аңа көзни, кышни, язни, җәйни. Ялгыз калсаң. Ялгыз калсаң, очрашасың үзең белән. Аның зарларын тыңлыйсың түзем белән. Ягышларны искәртәсең, җимереп кашың, һәм ул таный хаталарын иеп башын. Рушасың бахыр кайны чырай сытып. Эх, син ахмак, санты җүләр, тинтәк, макыт. Гүяки уклар атасың җәя белән, ул килешә син чыгарган бәя белән. Кешегә бит ялгыз калу да бик кирәк. Дөрес, артык күпкә түгел, сирәк-мирәк. Юкса онытуың мөмкин үз-үзеңне, әйтә алмас булуың бар үз сүзеңне. Ялгыз калсаң, үзең белән кавышасың. Дөреслеккә түзү кыен, карышасың. Бада башлагач, саламга ябышасың. Әңгәмә озакка китсә, авышасың. Гимн. Әвәл ясадылар гимн, мәшһүр җырны бозып тегеп. Әннары шәһәр көнен, җөмһүрият көнен сыгып. Үзе сазытканын сизми, зәңгәр күлне шүрәкәйләр. Милләт сыгып бәя истей. Милләт сыгып байлык истей. Рәзил рухлы түрәкәйләр. Шәмәт шәкертләре. Алар ат ите ашыйлар хап-хап. Башка элеп түбәтә вә калфак. Югарга кайчак юллыйлар хат, мазлум туган телебезне яклап. Алар үз ишләрен сөеп мактый, күрәләтә чүп чарларын шәп ди. Талантлыны үги санап таплый, хыҗырланып өер белән таптый. Яхшыны начар, нахакны хактый. Акны кара, караны ак ди. Бу кавымны калыплаган татфак, иште бер көн, гүя көзге яфрак. Шәмәт Хәсән Сарьянның нокталы төр бәяны каһарманы филолог кафедра мөдире. Туң томнар кәсәфәте. Татар телле басмаларда мөхәррият,
Уптым илаһи һәммәсе татфак филәт. Милләт, милләт дип шәпшиләр сузып ияк. Төпкә тарта алар тәкъдим иткән бөят. Телебездән, җырыбыздан югала моң. Сүзләрдән нур кача иңә күңелгә шым. Әдипләребез артыннан кыйыла ком. Күрше чыгарып яталар. Том арты том. Томнардан саркый батиллек, рәзилият. Укымлык та түгел, хәтта укырлык та. Мәрхияләреннән мәмнүн хакимият, бюджеттан өлеш чыгара бу хорлыкка. Укшатмалар өчен ява титул, бүләк, юмарт бәйрәнә рухи хайният. Томнар гына кибет киштәләрен күрми, аларда ни язылганын беркем белми. Китапханәләр шул мәлдән шаплап тулган, шикрәеп тора алар уңнан, сулдан. Бу тәртипне кем кануни уңайлады? Без булдырабыз дәүре шомбайлары. Муллага мәдхия. Рафик Юнусның 2013 елда 3 августта Татарстан яшьләрендә Фәйзуллин шартлаткан бомба мәкаләсен укыгач язылды. Эпиграф урынына. Исемеңне мулла дөрес кушкан, язмышыңны алдан белгәндер. Гарәп сүзе Фәрид татарчасы һич тиңдәшсез була. Бердән-бер. Вәзир Вәлиев мәдхия 8 куплеттан тора һәм һәр кайсында бердән-берлек сифаты тәкрарлана. Авызымнан килгән кара кан, сименә ташыган үрдәндер. Унытма кешелек ул минем. Әнием иде бит бердән-бер. Мөдәррис Әгләмов. Бердән-бер кыз турында баллада. Бирдә дә рефрен булып, шул ук сифат кат-кат тасдиклана. Исемнәрен мулла дөрес куйган. Язмышкайны алдан туйгандыр. 7 тапкыр уйлап бер кат кисеп, мөһер шикеллесен уйгандыр. Сугыш яралары төзәлгән чор. Шигырь әле, җыр да җыр. Өлкән әдипләрне чүпкә санап, абруй исти ниткән хурдан хор. Китапларын утка яга-яга. Бу нинди эш, ниткән ритуал. Теләктәшлек итә шырдан шырлар. Ялкын якыннанмы битләр ал. Беркемдә хатадан хали түгел. Тормыш сыны уңнан, сулдандыр. Арттырып та җибәрелә кайчак буласы килгәндә зурдан-зур. Бәлкем кушылганны үтәгәндер. Кемдер җип тарткалап торгандыр. Соңра киләчәген кайгырткандыр. Бүләк арты бүләк сунгандыр. Бердән-бер кыз турында баллада, 40-ка ярылыр кылдандыр. Моңнан токылган гөл нурларыннан, гөлләрдән үрелгән моңнандыр. Мөдәррис әкәнең шул әсәрен кулай үрнәк санап йөргәндер. Түрәсенең җан эретердәй мәдхия язасы килгәндер. Бәгъзе затлар өчен түрә газиз, бердән-бер тип йөрәге. Туры гына яшәү рәхәт тә бит. Төрләндерә дөнья кирәге. Сталинистлар, коммунистлар. Сталинистлар, коммунистлар, милләтчеләр, шовинистлар, графоманнар, патриотлар, әлләр иткән буклы күтләр. Бер сулышта кызды барсы, гүзәл Яхинага каршы. Ахры түбәләре уртак. Ни дим? Кулларына флаг. Татфил флагтан өмет итмә мантык. Тик кабер төзәтә бөкрене. Яхинага яуган һәр нәләттә. Татфак рухы, татфак төкрөге. Ул вәзенче фикраш затка китерәдан. Ул вәзенче фикраш затка китерәдан. Гавам күзенә чалыну плав кишан. Шул форсатны тәэмин итә күмәк йөзеш, кайсы ки милләтне берләштерә имеш. Такмак шакмалга гасис тәләкәләр, утта янмас суда бытмас шәп әкәләр, алга ага гамле агалары алда, ымсынып ишә буларга күктә карга. Ялучылар җыенда шуның рәисе тарафыннан зур түрә килмәү сәбәпле шуның күзенә карый-карый ясалмый калган тарихи чыгышка проект. Алларыңа чыгып тезәнеп лә, артларыңа төшеп иснәнеп, татар әдипләре исеменнән меморандум укыйм хисләнеп. Хәләбегә калгач Тукай йорты җимертелде бер көн ниһаять. Барлыгын да хәтта онытканнар сүрән салды. Бу дип җинаять. Бүләк алмаганнар тавышланды, алганнары торды шым гына, зыялларыбыз артларыннан шыбырдап кыйылды кым гына. Газизлектән ярсып фөрьяд итмим, җөрьәт итеп тик сүз кыстырам. Бомж бүләгенә калдыруда шәхсән күрмим һичбер ыстырам. Йорты беткән икән чуртумадыр, кабре урында сатылсын, ә бүләге мул табыныгыздан бер калчадай миңа атылсын, безгә атылсын, атылсын. Узакка сузылырга тиеш көчле кулчабылар.
Мине авызлыклап булмый. Мине авызлыклап булмый дип белдергән Илфат. Авызырлыктан түгелдер, гаярдыр ул ифрат. Умырткасы сынганнарны иярләп бит булмый. Шәрексез үкшәләргә дә каксаң дага тормый. Наданлыктан гавам арды, мокытлыктан туйды, Татарча гәҗит журналны яраклашу суйды. Бу нәшигә кирәкми күп гәҗитләр бүген. Безнең гәҗит әлегә осрамада түгел. Мин язган кайбер язмалар анда урын алды. Басым ясаучы мәнсезләр авыллашып калды. Хөр гәҗит чыгарган өчен рәхмәт сиңа, Илфат. Талантта да, намуста да, белемдә дә хикмәт. Каләм затларыбыз. Берсеннән берсе канәгать кыяфәтләр. Бар да маһир уздырга зыяфәтләр. Такылдарга мөнбәрләрдән шуларга куш. Язганнарның бәясе тишек грош. Буш китапханәләргә таба титаклады, дәүләт хисабына чыккан китаплары. Үтмәс товарларга бәйге шунда үтә, җиңүчене 500 мең сум бүләк көтә. Туган ягым җырның сүзләрен бунап, рәнҗисә рәнҗер Рамазан агабыз дип, 182 шагыйрь кемнәр язды, 200 мең тәңкә бүләк алабыз дип. Мәрхүмнең рухи милкенә тукынуга юл ачучы затлар һаман тотмый җавап. Ямсыз ният һәм гамәлгә нокта кую барып чыкса күкләр язар иде савап. Татарның бөек затларын күтәрәм дип 400 мең сум акчаны кемнәр сусты? Язмый гына алганнарын сеңдергәннәр кая пысты? Әйтегезче, пожалуйста. Тапшырган әсәрләргә кем бәя куйды? Шул хакка торырлыгын кем исбат итте? Мәскәүдән комиссияны көтик мәллә, җәлеп итү өчен бәйсез экспертны. Тукай бүләгенә шактый озын чират, кайберләрен аннан йолкып ала зират. Терсәкләр тырпаюлы, баш күз тонган, миңа дип даулашу уңнан сулдан. Әдәбият үстерергә сылтау шундый, дәүләт юмарт күптер премия бирә. Талантлар яшь илкәнчекләр буз ялый, сәмәнне үтә тиз ялмый тар даирә. Язучылар рәисе булу зур нигъмәт. Идарәгә үтүнеңдә хикмәте бар. Грәздән калыккан кенәз каләмзатның шактый калын май алган икмәге бар. Шушылармы халкыбызның горурлыгы, акылы һәм намусы дип торырлыгы, күз каратай ышыклап җан сафлыгын, шулар кайгыртамы милләт йозаклыгын. Кабатладың матбугатта чагылганны, иң кызыклы мәлләр әйтелмичә калды. Хәер, бәян әйткәнең дә өстән җитеп аша. Туктыйсың мәллә, Рөстәм. Иярүләр. Эпиграф. Гәрәй Рәхимнән. Булгарында булгандың, сарайында саргайдың татар кешесе. Кайбышында кайрылган, сарманда саргайган, буасында буылган синдер татар кешесе. Сабада сабынланып, ләшидә тиләнеп, мөслимдә мискенләнеп, биттең татар кешесе. Күкмарада кукрайдың, балташында балландың, чаллысында чалардың, азнакайда азындың татар кешесе. Булай каңгырып йөрмә, калып һаман көлкегә, кит бераз чит өлкәгә татар кешесе. 20 миллион, Разил Вәлиев. Парламентта парландык, гимн юк дип зарландык. 20 ел шәп җырыннан Рамазанның кулай текст чарладык. Нәтиҗәсе шул булды, гонорары мул булды. Бердәм Рәшәй фиркасы булдык шуның иркәсе 309 закон кабул итте безнең такым. Хәерлегә юрадык, Кырымын да урадык, кыелса да кымыбыз, елда чыга томыбыз. Сустык бүләк исем ат, бүртте чырай, үсте арт. Парламентта тамырлангач эш урыныбызны иттек мирас, рәскарт төшеп торамач, бала газиз куансын, блаш дип юансын. Яшәү рәхәт күңелле, әллә шулай түгелме? Ниемә моң татарга, аны кырып атарга. Милләткә кирәк такмак, тыпырды бесен ахмак. Без ашык күрәгә, баш очып дәү түрәгә. Җырчы шагыйрьләр аз яши, Равил Фәйзуллин. Шагыйрьләр аз яшәгән элек, без озак яшәтә белдек. Маразымга бирделәр, күлдек, шүттән генә чишелмәде кендек. Су буеннан әнкәй кайтып килә, каз канаты алган кулына, Мархи Галиев. Печәнлектән әнкәй төшеп килә, сыңар күкәй учлап кулына, шул күкәйне төреп күчтәнәчкә, юллар микән шагыйрь улына. Биофиллар. Как женущий жую обнимал березку. Сергей Есенин. Ялгыш кайынны кышканмын, мин аны син дип торам. Роберт Игнолин. Сексуаль ашчылык төрләренештә, бузыклыкка дөнья ничек чылар, зоофиллар гына җитмиде, пайда булды кайын кышучылар. Әнкәй безне сөннән алып кайткан Роберт Игнолин.
Әнкәйләре табып алып кайткан кайсын актан, кайсын мишәдән Идел Чулман Зия Ушнәдән, инештән кыйдан чишмәдән. Йөзә дә беләләр, сикерә дә, пеләшләре бар, бар чаллары, бүләк фәлән биреп аннары кабартып уйныйлар аларны. Ку казанларның кыскача аббревиатурасы. Куски әдәби бәйге. Син миңа, мин сиңа кагыйдәсе баганалы юл бит ул уңышка. Менә тагын бәйге игълан иттек. Яңа старт бармак сугышка. Зөлфәт Ябатулла җиңәртүсле. Кайсы алдан килер икән бу юл? Штаттагы тәкъидчегә бурыч, танлау, буламык пәрвәрлек туе. Өнемме төшемме? Мин төш күрдем. Имеш бер советник гади халык белән очраша. Без авызы ачып тыңлыйбыз, ә ул киңәшләрен бушлай өләшә. Кеше булдым дисәң койрык булга. Ялагайларын газиз түрәңә, 5 артына 5 алдына төшеп, иел бөгел булма бүрәнә. Заманалар авыр, еллар ябык, шуңа күрә зинһар тартынма, хуҗаң тели икән җибеп торма, үбеп ал битендә, артында. Аңла шунсыз кеше булып булмый. Депутатлык төшми күкләрдән, чәчең белән себер баскан эзен, вакытыңны зая үткәрмә. Талант, сәләттән кем файда күргән? Белмәсен дә ярый эшрәтен, әллә кемнәр булып була бүген, җибәрсәләр арттан күтәртеп. Космос белән җитәкчелек итсәң, ракеталар төшәр кадалып, әдәбият сәнгать иярләсең, талантсызлар йөрер ат алып, 70-кәчә депутатлык кулай, савытник итәрләр аннары. Кичләрендә йолдызлар җибелдәр, алсуланып атар таңнарың. Савытник дигән текә вазифа тәлинкә тотуга ишарә. Ушбу киңәшләрне тотмасагыз, тотып калачаксыз шишара. Шул мәл татлы йокымны бүлдереп, кесә телефоным шалтырый. Түрәм шалтырата булып чыкты. Ни хәл итим? Тезләр калтырый. Редакция хадимнәре, мөхәррирләр. Редакция хадимнәре, мөхәррирләр дәүләт асрый торган гәҗит журналларда берсен-берсе бастырышып ятулары Тәлгать Нәҗми мәзәгендә урын алган. Үзен татарча аңлата алмый торган татар филологиясе дигән фәнне булар 5 ел дәвамында үзләштергәч, бөек булып танылуга исәпләре. Язганнары Катбетдиннең күргәннәре һәм Әсмәбикәнең эшкөрелгәннәре. Ядашларның калыбы уртак икән, татфак остазлары кырыштырды микән. Фәнни фантастика жанры гаип булды. Фантастика дигәндә инде сулды. Китапханәләрне урап, кибетләрне урап китапханәләргә ташкын булып ургып чүп-чар кирип тулды. Әдипләребез. Толстой урамыннан кәскә сатлый Роберт Туфан Харис. Әдипләребез 2011 елда язылды. Толстой урамыннан кәскәс атлый Роберт Туфан Харис. Хәсән Туфан урамыннан килә Борис атлы Барс. Урыс урамыннан шәпләү уңай татарларның хәлен. Нәрсәгә дип юкка өтәләренә шушы Айдар Хәлим. Баш торып кыллык диварына уймакчы тәрәзә. Юкса караңгыда өстәү уңай, дан, мөлкәт, дәрәҗә. Шул чак шовинизм калкалда. Буе бер сакалы 5 карыш. Кыйылып төшә әдип депутатлар. Кызып китә Борис. Дүртсенә дә төшерә йодрык, тетмәләрен тетә. Ялкыннан тукылган әсәрләре этмәләрен этә. Җил чыга да Толстой урамында. Иша кырысары. Хәсән Туфан урамында тоям. Коры безендары. Әдәби ярышта Тукай алыплары. Әдәби ярышта Тукай алыплары. Әле кәҗә җиңү яулый, әле сарык. Романга, бәянга уртак калыплары. Пьесасында тәпәриләр шуңа салып. Кәҗә әйтә: Мики-ки, капчыкта томнарым саны бит 12. Сарык әйтә: күрше һәр әсәрем көчле, икешәр бәйгедә җиңә берсе-берсе. Шулай итеп булар яза көне-төне, хуплап тора жюридагы 7 бүре, елда уңыш, аннан шуны шәпләп юыш, канәгатьлек хисе тыеп артны уыш. Китмибез. Эпиграф урынына. Тәнкыйть бетте бит инде ул. Син дә тәнкыйтьтән тизрәк кит. Роберт Миңнуллин. Хак журналистлык төкәнсә, баш калкытта агитатор. Хәләл ит дип мактый-мактый үләксәсен сатып ятыр. Жан тәслим кылса чын җырлар, моң тамыры корытылыр. Хайдар илһам аһәңнәре чүп астында онытылыр. Шигырь төкәнгәнне күреп китәргәме шигърияттән, ягаргамы сайгача хакимият яткан бияттә. Тәнкыйть бетсә иҗат бетә. Иҗатчыга калмый кадер. Җырга, моңга, шигърияткә
ихлассызлык казый кабер. Бик ачык бар бер җаваптыр. Шушкага инҗе сипмибез, шайтаннан иман көтмибез, тәнкыйть жанрыннан китмибез. Нәрсә куйса да әпәләп. Нәрсә куйса да әпәләп, әкият, драма, роман ул булып чыга мәкалә. Мәкалә türе. Макулатур дисәң дә ярый. Туа һаман. Әллә кемнәр булып бакты, мөнбәрләрдән акыл сатты. Сарайлар салмакчы булып күп жанрда казык какты. Остаз аталды бу әкә, кырыштырганы тәләкә, чөнки кирпечләре саман, ягъни тизәк белү салам. Кирпечләре саман, әмма томнары кирпечтән калын. Әдәбият шавашчысы бер туктаусыз исти калым. Адашкан жаннарга бият, язылмаган роман авторы Шейх Жан Фәния Хуҗахмәткә. Рафаил Мустафин Татарстан яшьләре газетасының 24 июнь 2009 ел санында гайбәт өстенә гайбәт ул кемгә кирәк мәкаләсен укыгач язылды. Адашкан жаннарга бият. Бисмилла итеп башлана һәр якты уй изге ният. Бары ихлас как сүз генә адашкан жаннарга бият. Ыргытсыннар гына сөяк, сизми хурлык, тоймый оят, милләтне төпкә батыра, әтрәгәләм хакимият. Күктә йөзә кара болыт, төшә фәрман, ява әмер, татар яшәгән җирләрдә дәрия булып аксын хәмер. Милли рухны пешәргә, Тукай яшәгән йортны ишәргә, Сөембикәне җир астына, Сара сандугачны чүплек башына. Күктә балкый ничә йолдыз, шул санда үрчисен дуңгыз. Без һәр вакыт әзер диде, түрәләр чавышна тызбыз. Берсе бакыра кашына, пәри туйларын мәчет каршына, торгызырга Явыз Иванның форпостын, каян ки башлаган татар холокосты. Сарай әдипләре исә өстәгәләргә бүгә бил, ярхамикаллап дип тора, кайсы чыгарып куйса җил. Иманлылар фәрят итә, өмет үзми кыла дуга, дини календарлар тиеп дәгъват юлларына чыга. Язылмаган роман кызык, укый, бәхәсләшә гавам. Этрә, кәрван йөри дип көтеп калам аңа дәвам. Буш кешеләрнең эш бушатуы. Буш кешеләрнең эш бушатуы бүген роман дип атала. Эш ноталы такмак җыр шутлана, фанерачы җырчы санала. Милләт рөсе дип кукрая, өстә йөзеп йөргән шабырша. Әтрәгәләм маргиналлар күче, күрше, зыялыга сабыша. Милләтеңә тидермәтел. Милләтеңә тидермәтел. Син түгел аннан олы. Син аның тик бер бөртеге. Син аның газиз улы. Милләтеңә тидермәтел. Сүзең дөрес булса да. Әйткәнгә әллә кемнәр кул чәбәпләп торса да. Милләтеңә тидермәтел. Түкмә чәчмә белгәнең. Әйе ул күптәнге кошы, Рәсәй дигән төрмәнең. Кыллык үзгәртә холыкны, кыллык вагайта җанны. Нахак яккан ялалар да ерак тараткан данны. Гаепләмә милләтеңне, мыйгычларың чәйнәп. Матур түгел агайны, тукта, сатудан гайбәт. Кем оланда әкият сата? Кем оланда әкият сата ярсый, татар көнче, татар башын татар ашый. Ихлас наданмы ул, кабих риялымы, әтрәгәләмнән калыккан зыялымы. Тукай халкыбызны сөйгән, күккә чигән, ул зур дигән, шагыйрь дигән, әдип дигән. Бүгенге әдипләр күрше җир бит диләр, әрмән яһүд төсле бул дип үгетлиләр. Ә бит әрмән яһүд төсле булу өчен алар кичергәнне исән үтү кирәк. 1000 ел шулар динен тоту җитми, рибачылыкны үз итү кирәк. Яһүд халкы дөньяда бер маллы халык, һәм бердәнбер бу дөньяда әрмәннәр дә. Башканың нөхсәсе булу шәпмени соң, агайны үзебез булып калыйкмы әллә? Һәр халыкның үз токмагы, үз кыйласы, җыры үзгә, моңы үзгә, рухы үзгә. Асылыбыздан ераграк китү түгел, асылыбызга кире кайту кирәк безгә. Милләтебез күңеле саф, йөзе якты, һәм атты ел киләчәккә өмет белән. Ару гына затларыбыз шул өметне шыпан-шыпан сылап йөри дегет белән. Юкәдәме шикләвек? Иң дөресен әйтик һәм иң хакны илфак тамамлаган филфакны. Аңлашылмый филфак остазларын ник ярата икән ул шул чаклы. Фәйзуллин язганнар уңаеннан диссертация якланган имеш. Шундыйга ул да өметләр баглап, өлешенә көтәме соң әллә җимеш. Шигъри канатлы атка атланып, шаву рәхәт силтәп кабык кылыч, Тукай бүлеген алышкан дуслар таләп итәм әллә бер көн бурыч.
ижат алдыңғыларындан қу, яғни қазанатлары. Қу шыға башлагач, әйлі-шәйлі яңа баш мөхәбир килде, әйе. Ул да илан итте тәҗрибәйге Куски әсәрләр өчен бәйле. Филфак остазлары нигезлиме, каяндыр өстән төшәме киңәш, мәңге кичәгеләр өстен чыга, кат кырлар җиңә, алмаш, тилмәш. Оннан алар би дөбер шатыр, рухи гөлбакчалар инде такыр, Тукай рухы тишен кысып ятыр, елда былтыргы а калгач батыр. Син миңа, мин сиңа кагыйдәсе. Син миңа, мин сиңа кагыйдәсе баганалы юл бит уңышка. Менә тагын бәйге игълан иттек, яңа старт бармак сугырышка. Зөлфәт я Батулла җиңәртсиде. Кайсы алдан килер икән бу юл? Штаттагы тәнкыйтьчегә бурыч, данлау, буламык пәрвәрләр туен. Китапханәдә исемнәр алтынлап төшерелгән хәтфә ахры тышлык туннары, шүрлек киштәләрне нур балкытып тизелешкән кемнең томнары? Безнекеләр, үзебезнекеләр. Бар да әдип, бар да депутат, нинди генә бүләк алмаганнар. Өстәвенә кат-кат лауреат. Әллә ничә кеше карашата, чалык кунган киштәгә. Ә ул кулда икән. Ярар диләр, сугылып карарбыз иртәгә. Ширтми халык теге китапларга. Уелса да исем алтыннан. Тукай китаплары иши сыман. Шулардан саркыган. Салкыннан. Кукуруз шәкәне дигән хикәя язган идем. Кукуруз шәкәне дигән хикәя язган идем. Идер исемле басмага шуны юллаган идем. Хикәягезне ошаттык дип мине зурладылар. Апрель айында чыга дип мәктүп тә юлладылар. Соң мәлдә баш мөхәррирдән яман хәбәр саркыды. Кемдер һәр өтерен укып аңа төшкән аркылы. Кем ул? Кайсы закон бузып хикәяне тыючы? Без түгел ди миллионерлар әсәреңне суючы. Редакция кабул иткән имеш мөстәкыйль карар. Беләсе килә, шәхсән кем салды әхлакый зарар. Без капчыкта ятмый диләр, бер беленер дөрестлек. Шамалыйм, памперс киеп йөридер ул, тирс бит. Кемнәр алар? Алда үтәлмәслек туман, туманалык, ишкәкләре батиллек һәм будалалык. Мин беләмлекләре киерелгән җилкән, фикерләр чыга арттан саркый үттән. Әдәбият сайлыгында алар күптән, бидәге сырларны инде вакыт сөрткән, саллары акмый, бүрәнәләре бүрткән. Маңгай тар, җан рәзил, авыз борын күпкән. Күрше Сократ хәям булып уйланалар, милләт хадиме булып та кыйланалар. Булганчыкта балык тотулары уңай, исем бүләк сосу өчен шулай кулай. Армый талмый банкетларда сыйланалар, тел беткәндә китап санап юаналар. Я итегеш, тарих өчен кемнәр алар? Милләт тәндә үлекле шуаналар. Ике төр. Гүя милләт ат шарифендә бабасыр, кем кыттырды җылда ширк касыр. Минбәрдә минбәргә кунып. Минеп басып, яклап милләтне авызны бик зур ачып. Такылдауларын туплап дәүләт хисабына китап арты китап чыгаралар чылагына. Алар ялагайланып мәдхия мадригал яза, намус нүл, җан рәзил, йөзитләш арт таза. Бар милләт хакын хаклаучы чын кешеләр. Нури Әхмәт ага Гали Шан ишеләр. Алар хайнияткә тез йөгенми, хакыйкатьтән карышта чигенми. Беренче төр яклаучыларга ява байлык, югары бәяләнә шамакайлык. Икенче төгеләр күрә каза, хәтта хәләл пенсиясеннән яза. Әйе бар штатный пәрвәрләр, түрәләр алдында мышнап көн күрәләр. Мандат, исем, титул, премия алып, бите-бите такылдашып, арып талып. Нури Әхмәт ишеләр сирәк. Ә милләткә шундый фидакарлар кирәк. Быел аңа 80 тулган котлый үзен. Иштик хак сүзен, күрик якты йөзен. Зыялларыбыз. Милләтнең күкрәген изгән ташка басып, зыяллар акыл сата чиратлашып, берсе дәшә татар халкы уян инде. Икенчесе ул бит күптән куян инде. Өченчесе ул хөсетле сатлык имеш. Тагын берсе аңа юлдаш картлык имеш. Кайсы әйтә чишеннардан үрнәк алыйк. Бәгъзеләре яһүд төсле булып карыйк. Иреннә су тидерми бер баласы, ята милләт, ах, ничекләр тыналасы. Әдәби җыенда тар даирәне күздә тоткан, хәлбуки ясалмый калган чыгыштан. Алар алтын дип торганда, шарландырып күзне, бакыр дип атыйм, җи дип саныйм җизне. Алар хуплый булып чыкты йөз суы түгүне, койрык булгап бил бөгүне һәм тез йөгүне. Бүләк исем алар өчен терсәк тырпаюны, шын талантка ырылдауны, бәбәгә кайтуны,
Үзгә камырдан дип санап, гүзәл атлы кызны бәгъзе каләмдәшләр ярсып, хыҗырланып сүзде. Туймый ят, рәзиллек гар, ваклап, саклап вакар кибәр, бик ачыш ясагандай күрше нәрсә диләр. Татар башын татар ашый, көлгә елап җибәр. Шундый иман кәлимәсе булар тоткан шигар. Батиллек һәм будалалык, булар җиккән пар ат, үзара макташулары хикмәт бер дә харап, ә асылда бахырларның язган китаплары мин беләмлектән бүселгән миләр титаклавы. Тәнкыйть кирәкле шәй әйе, Тукай шулай дигән. Әдәбият үсешен өчен тәнкыйть кулай дигән. Әдәбиятны бутлаган чүп-чар шишәп аңлый. Тәнкыйть гаепләүнең башы, аннан чара яный. Хәрәкәт алдыбыздай, сыгылдырмый тезне, хакыйкать күзенә карап, әйтик ихлас сүзне. Авыр Совет елларында. Авыр Совет елларында эшләгәнсез таякка, омтылгансыз коммунизм дигән ялган маякка. Үзегез ач калган хәлдә сөекле хөкүмәткә тапшыргансыз сөт, май, күкәй һәм бәрәңге әлбәттә. Налог, заим түләгәнсез, бишәр бала тапкансыз, көне төн эшләгәнсез, ташка кадак каккансыз, сезгә иң матур сүзләрне бүген килә әйтәсе. Өстәп, дөнья матурлыгын килә бүләк итәсе. Илгә көч дәрт иңеп торыр, өлкән затлар елмайса. Мул тормышны күрми киткән нәргә догабыз барса. Налог түлә, налогы түләнгән хезмәт хакың белән үй салсаң да, пишелгән хезмәт хакыңны җыеп, машина фәлән сатып алсаң да. Налог кайралар ил өчен дип таякка эшләгән өлкәннән дә, әллә ничә налог сыртка менгән, муенга атланган җилкәләргә. Үлсәң дә котылулар юк налогтан, паталык анатым, әүвәл бүксәң яра, ярган өчен акчала, аннан килеп, йөрәк үпкә бавырыңны пәшеп кала. Җылы кирәксә бул каудар, кара урманга үзең бар, кисеп аудар агачларны, төяп алып кайт, тура яр, әрдәнәләп үй, куй каплап, җилләп кипсен җуеп сутын, чыланачаксың син кат-кат, шулай әзерләнсә утын. Дус ишләрең йөзе якты. Дус ишләрең йөзе якты үрләгәндә югарыга. Башлап күрешә башлыйлар аска таба юл алуга. Татарлык. Без сулыйбыз, газлар кушылмасын, һәм ул һава дип атала. Хаклык, яхшылык һәм бердән-берлек менә шул шартларда саклана. Без яшибез урыс мөхитендә, һәм ул ватан дип атала. Телебез, җырыбыз һәм моңыбыз катлаулы шартларда сафлана. Без яшибез, гәрчә ничә гасыр баш очында балта кала, яралардан гына торган күңел бернигә карамый, бай кала. Үзләрен әдип санаучы милләт әтрәгәләмнәре. Үзләрен әдип санаучы милләт әтрәгәләмнәре гүзәл Яхина триумфын өрә-өрә сәламләде. Будда Гришна атлы урыс Алсу Сафинаны тәтте. Чулпан Хамматовыбызны Сукаев АКШта сүтте. Сталинист, шовинистлар, коммунистлар ярсый-ярсый баш күтәрде купты барсы гүзәл Яхинага каршы. Милләт пәрвәрләр тырышты, графоманнар ярдәм итте. Кемнәрдер чыкты пикетка, кем шәпшеде интернетта, шуата кем матбугатта бите-бите килеп бетә. Татарның гүзәлләренә рәзил һөҗүм дәвам итә. Максатлары оныттыру ахры безгә Тукаевны, һәйкәлен үзгәртеп кырып зурлаттыру Сукаевны. АКШта сыйну тапкан әтрәгәләм патриотлар Чулпаныбызга кизәнеп ачка җыйды. Буклы күтләр. Татарча плакатларда наданлыкларына шаһит. Бер җигет төшеп калган. Хата киткән. Полиэтилен пакетлар. Полиэтилен пакетлар шүп-шардан кабарып үсә. Өемнәре кая бакма, кафталарын узып үсә. Кенияда андый пакет ясау кулланылып тыелган. $28,000 штраф дип язып куелган. Африкада шундый кызу һәм халыкны шундый кысу. Ә без шүплекләр йөзмәктә, дарьяларында йөзмәктә. Аптыраганда кат-кат тәкърарлау өчен. Мантра. Күлмәгеңне кычытканнан тукыт, сырышмасын дисәң тугрылар, кирпе тиресеннән бүрек тиктер, салдырмасын дисәң угрылар. Тегермән җил уңайына түгел. Тегермән җил уңайына түгел, каршы якка тарта онны. Ялагайлар түңгәк түрәләргә оныттыра белә шуны. Бер хатирә. Ат итеннән чуенда томалап мичтә шумарлы борчаклы аш пешкән.
Әни телем кара икмәк кисә, борын кытыклана хуш истән. Кайчакларда сагыш ачып тора. Кайчакларда сагыш ачып тора. Талый, борлыктыра күңелне. Хуш килдең дип ишек ачып тора. Түрләрне әйдәп үлемне. Күңел түргәрәк ымтыла. Күңел түргәрәк ымтыла. Ә язмыш ярга кагыла. Бәрлә сугыла ярга, гомер ага да ага. Хөрәсәннең чырай сытык, караш тынык. Хөрәсәннең чырай сытык, караш тынык. Кул кушырып тик утыра. Кул кушырып тик утыру йончытанык. Алай-болай язмыш куйса бүләк сынып, ычкындырмас, әмма пырлар оча кунып. Тормышның туташ сырлыгын. Тормышыңның туташ сырлыгын танымаслык итә мажара. Басып торган җирең китә йөзеп, күңел түрең айкый ажаган. Һава торышы шикелле. Һава торышы шикелле үзгәреп тора хәлләр, мәңге вакый онытылмый, кыт-кытка төшкән мәлләр. Бүләк фәләнгә амсынып алгысыма күңел. Медальне эткә тагалар, ә бүрегә түгел. Яралар. Илдә күмелүнең пикант ягы йөзне тутырсаң да яралар. Җир куенына кирип ятар өчен җитми йөрәктәге яралар. Кризис. Президентым гүзәлем, дефолт иде сүзләрең. Инде хәзер кризис дип үзелә бит үзәгең. Кыйтга. Әдип үз язганын мактап ахылдамасын, җырчы сәхнәдә сару кыйнатып такылдамасын. Җитми. Вакыт җитмәвен аңларга вакыт җитми, акыл юклыгын танырга акыл җитми. Шул төше бар. Чыгарып ташлыйсы нәрсәләр күп, тик жәл кемдер табып кулланыр күк. Ният һәм гамәл. Ялкауның планнар зурдан, ниятли кайчак әллә ни, тик гамәл кылу кичегә, я иртәгә, я соңрак ди. Эшлек кеше тик кирәген сөйли. Эшлек кеше тик кирәген сөйли. Сүзен әйтә үзеп, хөрәсән такылды, бер үзлексез кызып. Алга барга кушкан бит безгә Ленин бабабыз. Заманча вариант. Артка дибез, артка таба барабыз, артка барга кушкан бит безгә Боря Моисеев агабыз. Яңартылган мәкаль әйтеннәр, яңа гасыр үзем мактар. Хаклык сүзе кыска юк я бар, депутатлар исә кар да кар. Күл сасыса балык кими, Россиядә халык кими. Үләксә күп җирдә карга котыра, бездә бюрократлар арта утырып. Бер халык артисты интервьюсыннан. Татар дили турында лучше помолчу, балалар татарча белми. Сейчас заплачу. Гераклга санап үзен гер акыл кага түш, тазлыгын абайлаучы юк, башында кәләпүш. Әти минем тамак ачты, бир әле миңа колбаса. Илдә кризис бит улым, суган суыр, кишер аша. Була оча торган балыклар да, була очмый торган кошлар да, ихтирамга лаек дошманнар да, жанга хуш җил куар дуслар да. Хатын кызны чишендереп ясаганнар иде. Мис, чишендерү минем эш дип килеп керде кризис. Яхинага ялаяга бер бахыры, ул ялгыша, уйлап җиткерми ахырын. Ачсам әдәбият дәреслеген, әллә кемнәр булган классик, алгы рәтне депутатлар били, бүген безнең кулда булач дип. Кайбер телеканалларда бара акыл сату, ә күпчелегендә исә я ату, я яту. Урагына бу коронавирус 90 тулганнарны аямый, 70-тәгеләргә сабыр итә, 80 тутырганнар кая ди. Артист исәбендәге артистлар кул чабу теләнеп маймыллана, бөгелеп сыгылып, тез җигенә, чиләнә һәм ялагайлана. Бәхет кышы югарыда нужа баса җилкәңә, тилпен, талпын очасың дип, өмет тия теркәңә. Ракетадай кузгалуның шарты шартлап бушану, бик күпләрне харап итә ишарына ышану. Буш кешеләрнең эш бушатуы бүген роман дип атала. Эш ноталы такмак җыр чутлана, фанерлыча җырчы санала, милләт өресе дип кукрая, өстә йөзеп йөргән шабырша, әтрәгәләм маргиналлар күче, күрче, зыялыга сабыша. Бездә әле бәяләргә үсәсе дә үсәсе, шуның тәли капйотларның бүксәсе һәм кесәсе. Кызыл бит Ларбасты Forbes журналы түрен, әтрәгәләм ансат кичә уятсызлыкның үрен. Нәфесе зур агайларның вижданнары киштеки, авыл халкы саткан сөткә бәя шуңа киштеки.
чор шаукымы. Үнәрсезләрнең эш кутта, койрык сыртта, көне-төне язышалар интернетта, эштә кача-поса, кесә телефоны азаплап, сынашалар экспертлыкта, узыштан басым ясамакта, Мәскәүгә һәм Башкортка, дингә керәләр, фәнгә, сәнәгатькә, филологиядән сикерәләр, сәясәткә. Без монгол, татар дип тә астыралар, булгарлыкка ушып та кысталалар, гүзәл яхинаны орышалар, милләтпәрвәрлектә узышалар, акыл өйрәтәләр президентка, аноним рәвештә биеп, Леткиенко, тәнкыйть уклар ачаргач салаватка, арып талып ишләләр караватка. Кем менәгә интернет паравызына, андыйга төс чебендәй бизелдәү генә, кабучы әнә шундый кармакка, әйләнә тимә капшаучы бармакка. Ике ахмак бәхәсләшә, берсе аңламыйча, берсе аңлап, сорау туа, кайсы ахмаграк. Рукавица бияли, берни кырмый, итик тә тормый, бюджет имә ияли, айли ияли, сине кимнәр ияли. Тәклитләр иярүләр, башны салуга салып, шагыйрьләр кала авып. Чын шагыйрь аз яши диләр, китә диләр язларда, маразматикка әйләнеп батмасынга сазларга. Мандатта әдипләребез мисли әкияти тавык, алтыны күкәй салулармы, сайлый да сайлый халык. Татарстан сукырларынан Наил Сәфәгалиевкә рәхмәт хаты. Гомер кап караңгы сукырларга, сукырлар да тели укырга. Андый җайланма бар кыргызларда, Якутта калмаган бер кырда. Татарча язганны таный торган җайланма кирәк дип ялвардык. Хөкүмәт 54 миллион сумга фән академиясын яулады. Рәт чыкмады, күзле бүкәннәрдән миллионнар суга салынды, һәм бу эшкә күзе күрер-күрмәс Наил Сәфәгалин алынды. Каяндыр 300 мең сум юнәткән, осталарын тапкан шул хакка. Татар сукырлары күзле бүген бар да ябыштар китапка. Наилдың сөйләм синтезаторы туган телебездә киләнә. Күңел тулы яра, шуның аша татар моңы белән җиләнә. Текә әдипләребезнең тормыш юлы. Күкләргә укталу, кояштан ут алу, мәктәптә эчкә көчле укыган чакларны оныту, Татфак юлламасы белән бөеклеккә юл тоту, мөхәррирлеккә ашу, башны һәм артны кашу, мин шәп дип яклану, агач тулпар атка атлану, журналист дип юксалар, язучы дип тукынсалар, көнләшәләр дип аклану, яки шыпырт кына бер урында таптану, бүләккә алдану, титул дип ялману, мандатка үрелү, ихласлык сүрелү, ялганга уралу, түрәләр аяк астында буталу, тагын ни тәмәккә кирату, милләтне яшәргә өйрәтү, эштиинлек фикерләргә кысталу, тиражсыз басмаларда остару, Мәскәүдән зарлану, рухташ рафаманкалар белән парлану, ядашларга терәк булу, бүләк бүлешкәндә чүп чармактар өчен кирәк булу, салган баштан мин бөек дип ышану, үлгәч һәйкәл салмаслар дип кычыну, милләтпәрвәр булып егетләнү, кемлекне сизмәсләр дип өметләнү, ядаш түгелләргә юлны ябу, юл юклыктан русча язарга күчсәләр гаеп тагу. Көрәш. Кояш һәр көнгә елмая, ул гаделлек өлгесе, гадел җиңүчегә генә тәкә кояш билгесе. Бүләккә кояш билгесе, борынгы чордан сәлам, сөлге җилферди кылгада, сабан тоена әләм. Бабайлар баш булган чорда Ауропа җирләренә көрәш кураж булып күчкән шул кыйлга телләренә. Уйнап кына җиңгән татар, ятларның батырларын, болыннарын ямләгәндә зиннәтле чатырлары. Татар рухына ят булган, ялганны типкәләү, сырт төшкәннәр кабат торган җиңүчегә үпкәләп, Сөтлерәкләр баш ваткан, бәхәсләшкән, киңәшкән, хәрәм һәм хыянат керткән чиста гадел көрәшкә. Бер ягылу чүп кенә күк меңне яккан татарга. Форсат бирмәгәннәр аңа кабат торып басарга. Башкаена төшкән күсәк типкәннәр касыгына, ыңгырашу киртә түгел җәллатлар ярсуына. Тарихны утка атканнар һәм язганнар яңартып, татарларга дигит сылап, әүзләрен агартып. Курчак северинлыктан да кытлары төште бутка, ут йоттырды вахшиларны без теләгән алифка. Торырга ирек бирмиләр, типкәләр бүгендә, тик өмет йолдызы исән татар күгендә. Сабан тоенда ак сөлге җилферди әләм булып, кайтыр азатлык халкыма Худайдан сәлам булып. Үзен тиңли дип бүтәнгә сүз әйтмәгез бүкәнгә. Күрәләтә хаксызлыкка үрсәнәнә бүкәндә. Кыйдыга.
тар даирә өчен дөнья инде киң һәм матур. Гамәлдән сызып атылды тәнкыйть өчен такыл. Гераклга санап үзен Гераклга түш, тазлагын кабайлаучы юк, каплаган кәләпүш. Вакыт тәк. Үзәл яхины романы куптарган шау-шу уңайыннан. Әтрәк әлем вертикале ныгып тора. Залтадан үч алу җае чыгып тора. Гүзәллеккә күсәк булгый шөкәтсезлек, терсәк күтәрә йыртылычлык, шәфкатьсезлек, йодрык яны янаданлык һәм мәгънәсезлек, төкрек шешә, томаналык һәм мәнсезлек. Ә гүзәллек үрли югарыга күккә, түбәндәгеләр дәгъвасын санап шүпкә. Нәфис иҗтимагый сәяси. Казан утлары укып туйгысыз һәм кыйбат та түгел бәясе. Әдәби нәфис ул өстәвенә иҗтимагый, фәнни, сәяси. Романнары саллы, шактый ерак башы һәм азагы арасы, ич бушатымында шагыйрь-шагыйрә ассызыклап агын карасын. Авторларның оялары уртак, бар да тәмамлаган татфилфак, аннан редакция урындагы алар өчен булган тулпар ат. Иҗат иткән алар арып талып, җиң сызганып, терсәк тырпайтып, шактый нык сизелә уртак калып, барны күрмәү, юкны купайту, галим-галимәләр турамында, милли тарихыбыз сагында, күптән түгел укып чыктым әле Яуширмә авылы хакында. Ширмә сүзе елганы аңлата бугай дигән галим шикелле. Моның ише гыйльми расламалар журнал битен ямьли бит инде. Капыл искә төшә, безнең якта җәмгысе 3 авыл ширмәле. Хатыннары чая, кызларының күз фәге озын, сөрмәле. Ормыш ширмә белән кара ширмә Мишә тугайында янәшә. 2 авыл гүя су буенда икшермә хакында серләшә. Ә бит ширмә төптән уйлап баксаң, һич шиксез гаскәри атама. Яу, орым, һөҗүмчеллек билгесе, хәрби бүлешкә тап-таман. Әби патша юлыннан кайтышлый Казан каласыннан Сабага, ш-ш-ж иҗекле, һөнәр белән бәйле авыллар тезелеп калалар. Княжа, кнәще, шуша, сушы, күкше, теләче кала, ашы, ашчы, тиләҗе һәм кибәче, күбәче. Галим-галәмәне мондый тезелеш артык рухландырмый күрәсең. Аптырагач барсын читкә куеп, укырга керешәм хикәя. Так күз атлысы кулга эләгә, так баш сүзен күреп шыкаям. Ә кем белә, бәлки урынсыздыр юк-барга юлыгып хурлану. Ку журналы өчен хозурлыктыр яңа сүзләр белән нурлану. Так башлык ку шактый кызык журналы һәм кыйбат та түгел бәясе. Әдәби нәфис ул өстәвенә иҗтимагый, фәнни, сәяси. Так күз Рабип Батулла хикәясе. Мәктүбе нинди, мәктәбе шундый. Калын томнар булып чыккан татар халык әкиятләре. Ибраһимов исемендәге институт нык тырышкан. Татар халык әкиятләре атлы башка тупламнар да бер камырдан бии бар да, уртак тамырга сырышкан. Хезмәт тора 3 бүлемнән, хайваннар турында башта, тик тармадым ул эргәдә йолдыз кашка, чабыш атка. Әтәч белән төлке дигән әкият аша ул бүлекне. Иштәлек булай, әтәчкә мөрәҗәгать итә төлке. Төш кулагыннан намаз укыйк. Яңартык без иманны ди, әтәч әйтә, алай булгач уят башта имамны ди. Агач төбендә йоклаган эткә амлый ул шым гына, кадалгыры тәһарәтем ычкынды дип төлке шыла. Әкиятның икенчесе Торна белән төлке атлы. Мәктәптә үткән Крылов мәсәленнән нык ук тарткан. 3нче әкият аю бүре төлке дип атала. Имеш шушы иштек бер көн хаҗ сәфәренә юл ала. Ниятләре киләчәктә бер залкада тимик була. Буларга дөя иярә, алар аны тотып суя. Дөянең ишек карнын аю күлгә барып юа, күтәрелә күңелләре, чөнки тамаклары туя. Наян төлке дигән әкият күпләргә ошыйдыр шаят. 2 улын илтә бүре төлкегә күп бүләк төяп, мөгаллимә төлке бикә укытам дип алып кала, 2 атлылык ризык дип нәни бүреләрне чала. Нәзакәтле әкиятләр тупланган шәлкемнән арып, әйдәгез тылсымлы әкиятләр рәтенә барып карыйк. Илан патшасы Шаһмара. Шул патшаны егет исә ут өстендә 3 савытка кайнатам дип ишкә кисә. Икенче әкият Зөһрә. Аның анасы бик ушлый. Күл төбеннән кара елан килеп чыккач, ыслый-ыслый кылыч белән чабып үзә. Шуның башын гаяр ана, бөтерелеп кала елан үз әҗәлен шулай таба. 3нче әкият Каракыш иншамы соң дип тырышлы. Ул аленький цветочекка нык шаган батамышты. Аның артыннан килгәне балыкчам Гыйфрит була. Шуннан бер өзек китерик. Патша улы сикереп тора.
Хатны исә бутала һәм гыйфрит торды дип куана. Патша малае тота да бу гыйфрит хатынны чала. Әдәм итләренә әдәм итенә мөгиббән диюләр күп бу бүлектә. Турап ия әртәнәләп диюләрне чос егетләр. Өченче бүлектә баксак, анда мәзәкчелек көтә. Иң алгы сызыкта Шомбай алдап йылдап гомер итә. Анда тагын дин юлында йөргәннәрдән көлү шактый. Мондый үрнәкләрне кемнәр укый икән, мактый. Әкиятләр иң әвәле җәлеп итә сабыйларны. Татар балалары өчен шундый товар ярый ахры. Мондый хезмәтләр иясе исеме матур ияли. Түлке миндә бер вопрос бар. Аны кимнәр соң иярли? Фольклорны за счет өчен тәпәлиме студентлар? Җәүһәргә саныймы шуны доктор илә кандидатлар? Титул дәрәҗә алырга мондый мал торамы ярап? Фән диңгезендә yüзәме кораблары алга карап? Әләм теләп кулларына. Гавам көтәм икән дәвам. Шунда туктым. Сынды каләм. Хуш вәкаләте. Вәссәлам. Тәртип. Телебездән, җырыбыздан югала моң, сүзләрдән нур кача иңә күңелгә шым, әдипләребез артыннан кыйыла кым, күрше чыгарып яталар, том арты том. Томлар гына кибет киштәләрен күрми, алардан ни язылганын һичкем белми. Китапханәләр шул мәлдән шыплап тулган, чәкрәеп торалар уңнан сулдан. Бу тәртипне кем карамый уңайлады? Әлбиттә, милләтнең шымбайлары. Бар руста Козьма Прутков уйлап табылган әдип. Шул исем артына качып тәкъдим ителә Кәмит. Псевдоним түгел Прутков. Козьманың бар үз йөзе, үз хылкы ва үз фигыле, шикер сөреше сүзе. Бар татар язучылары һәм дә бар шагыйрьләре, яда бар тәнкыйтьчеләре өстәмәсенә тагын язган роман бәяннәре, акыллы җөмләләре, шигырь ва поэмалары, тәнкыйть мәкаләләре Прутковчала сузыр. Исән Козьма әмәле, мокытлыкны әлем итү шәкертләре гамәле. Прутковчыны өркетми тәнкыйтьчеләр талкуы. Максаты катаргы тышта исеменең балкуы. Әтрәгәләм түбән йөрүчән, түрә хуплауына сөенүчән, югарылар кырын караш атса, җанын тәне белән көенүчән. Әтрәгәләм маһир тырпаерга, кылтаерга әзер, туңкаерга, өстәгеләр артларына типсә, шыңшып бер пичмакка чүнкәергә. Әтрәгәләм гәҗит журналларда, яхшы әсәрләргә юл юганда, укыйм дисәң, бер ни табам димә, яшәр өчен сулыш кысылганда. Татарның Анна Ахматовасы, Хәсән Туфан шулай дип зурлады. Әмма Саҗидә Сөләйманова ул бүләктән барбер мәхрүм калды. Аны 3 тапкыр тәкъдим иттеләр, 3 тапкыр сыздылар исемлектән. Ирационалчы түрәкәйләр һәм рухи һәм физик бүлтерекләр. Мөхәммәд Мәһдиев исеме дә хәҗерләнеп икерәт сызылды. Аннары Ибраһим Салахов көтмәгәндә аңа көндәш булды. Әтисен аткан гулагчыларны фаш итүче автор белән көрәш. Мондый мәкерле җәтмәне үрде кайсы оешмадан ниткән иптәш. Ул баш тарткач хурлыклы бәйгедән шау-шу куармыйча шыпырт кына классик әдипне зурладылар, өстәмә хисапка болай гына. Атлер Тимергалин кебекләрне исемлеккә гомумән кертмиләр, чөнки намуслар, чын талантлар тез йөгмиләр һәм арт сөртмиләр. Тукай дип ялгыш ишетмибез, Туңкай түгелме бүләкнең аты. Ахры шундыйга ирешкән затлар Гүзәл Яхинага тел озайтты. Үзебез нинди? Теге я бу гаепле дип мөмкин күпме безелдәргә. Әвәл салыйк үзебезнең гамәлләрне тиземләргә. Миллион баш чушка асрау, суверенлык казанышы, татар телле басмаларының нүлләнүлеккә барышы, татарча җыр дигәннәре ни татарча, ни җыр түгел. Татар теленнән ваз кичә авыл балалары бүген. Татар филологиясын, татар халкын ни дип асрый, ул бит үзен татарча хәтта аңлата алмый. Милми басмаларда сайрый әнә шул фән белгечләре, әдәбиятны чүп белән әнә шулар дөңгечләде. Заманча татар җырыннан көлә инде тавык. Силкенеп тыңларга шәп ул, бераз куйгач кабып. Үткәнне сагыну. Сусыл өректәй чакларың истә, син бит хәзер кипкән күрәгә. Син дә өрлектәй ире егет идең, бүрәнәдән калды күләгә.
Дус дошманга ич пошканнан бер сүз. Дошман искәрсә дә сулышыңны кайчан нишләреңне тоймасын. Елыйсы килсә тыелып калсын, көләсе килгәндә кыймасын. Җилең җилфертәсен дошман җанын. Типмә артына, тиз астына, борыннан кысып тартсаң ярый, йодрык турламый касыгына. Алагаем түбәсенә орма, җан тәслим кылу бар белмәссең. Нәфрәт шәмең сүнеп көтмәгәндә караңгыда калсаң нишләрсең? Дошманнар бар чакта син ак атта, каның кызган әмма җан тыныч. Аларсыз калу бушлыкка тару, бушлык шомлы анда куркыныч. Кирәк чакта табылмасалар да, көч бирә дусларың булуы. Син алардан уңу әле бер хәл, аларның да кирәк уңуы. Дус кешеләрең тойсын барлыгыңны, кайда нишләвеңне белсеннәр, әйткән сүзләреңне санга сугып, берәр төшләренә илсеннәр. Дусларың шәплеген сәбәп итеп, саилче шикелле сузма кул. Көчләп ачтырган күздән нур булмый, ихласлы игелек бәла ул. Дусларыңны җаның белән җылыт, җырың белән юат белмәссең, гомер шәмең сүнеп киткән чакта затырга килер берәрсе. Тулы канлы тормыш көткән чакта дошманы да газиз, дусты да, әле алар һич тә көтмәгәндә урын алмаштыра еш кына. Гөлнара Искәндәр кызы Сәмитова. Гөлнара Искәндәр кызы Сәмитова, Чаллы кызы, Чаллы йылдызы. Пекинда Олимпия уенында йөгерештә ул барысын узды. Рекорд куйгач җилкәсенә салды газиз Татарстан байрагын. Шул чак татар халкы күңелендә гүя сандугачлар сайрады. Күтәрмә. Урыс күтәрмә дигәннең чишмә башы күтәрмә. Тюрьма дигән төшенчәнең асыл мәгънәсе төрмә. Кремль дигәннәрнең татарчасы Кремле. Ул кырылмадагы затлар триллионерлар бит инде. Исемендә үк кисәтү алма атлы җимешнең. Яблокының төп чыгышы ябулык дип ишеттем. Җмахта булмый шул калып, алма дигәнне алып. Ялгышканмы милләт, ялгыштырганмы милләтне иблис үзе атланып, татарны куу каулаулар җирдә еш кабатланган. Алмалы туган телебез белмим ничек сакланган. Тукай Истанбулда. Истанбулда аны эзләп байтак йөрдем. Тукай һәйкәле ди торгач таптым, күрдем. Постаментка менгезелгән икән сәке, сәкедә бер карт утыра тоткан пәке. Карт бик буйык, күзләренең дымы кипкән, ә кулында пәке түгел, каләм икән. Эшче, шүкеш, крестьян урак тоткан илебездән ошбу калып сәлам микән. Төркиядә сукта булган Мустафа дип бәгъзе старучылардан көлгән шагыйрь, китмибез дигән утлы шигыре белән ватанпәрвәрлекне алга сөргән шагыйрь Төркиягә җилә ала тик пар атта. Я бөркет булып талпынып пар канатта. Ник соң Тукай монда шундый мөшкел хәлдә, йортын ишкәч бомж күк йөрүем әллә. Рамазан ага язганны үзгәртүче, гимнга турлыйбыз дип төзәтүче затлар тагын үзләренчә тырышканмы, яки киңәшләре белән булышканмы? Ошбу һәйкәлдән бит шулар рухын аңкый. Бу талкымның гаярлыгы җанны талкый. Шулар булды торгач кара белән акны асрамага калды татар матбугаты. Булар киченү белән тора барып, культурабыз культурага турланды. Төрле төсләрдәге нурлар тоныкларып, һәр төр иҗат бер дулкында сырланды. Компьютер төзәткән тавыш җырчылыкта, музыкаль затлышлар ят кырсынлыкта, әдәбияттан әдәп һәм мәгънә качты. Ни өчен? Чөнки пишамы патамышты. Мин беләмнәр экраннардан сата гайбәт. Тукайны да ыргыталар кайчак чәйнәп. Тәмәке пыскыткан имеш, качмый, пусмый, мәдрәсәләре һавасын ыслый. Аннан шәхси тормышына җитә чират, тирәнгә кирип казына башлый ират. Онытылмый өстендәге күлмәге дә, төннәрен хезмәт күрсәткән шүлмәге дә. Татарның зыяллары сата гайбәт, барда гамле, барда ару, барда әйбәт. Сөйләм камил, тәтик күренер тыштан. Шагыйрь рухын рәнҗетәләр, уздырыштан. Милләтнең иң моңлы җыры кара урман. Озын узак сузып җырлый торган. Улук кайгы чыкканбыз хай төрек сойдан. Шул турыда бау ишәргә була комнан. 1917дә калыкта әтрәгәләм. Таҗлы вирус тантанасы шуннан мантыйкый дәвам. Вакцин не аңлатамы вакцина дигәннәре ваклык сынавы узабыз. Кадалсын энәләре. Күп нәрсәне аңлап булмый татар теленнән гайры. Әллә ниткән аталышлар тик аңа гына бәйле. Әйтик, күтәрмә сүзенең чишмә башы күтәрмә. Тюрьма дигән төшенчәнең асыл мәгънәсе төрмә. Катырга димәк катырга, колхозда баш иҗек кол. Сибир дигәннәре Себер, Байкал дигәне Байкүл, Кавчык капчыктан баш ала, түштән ясалган тушка, Клеопатра, Клеобатр, Клеядән Золушка.
Гөлбикәгә көлбикә дип дәшкәнме угыяна, җәбер золымның төрлесен татый ятимә бала. Отец әтисе дигән сүз, а баламут мут бала, бала булыдыр. Безнең эс сүз һәр кайда. Көләч бул дип кушылгандыр Көлия атлы исемдә. Клеопатра, Көлия батыр патша булган Мисырда. Кремль дигәннәрнең татарчасы Кремле. Теремок дигәннәре дә аңлата күк төремне. Исемендә үк кисәтү алма атлы җимешнең, яблыкының төп чыгышы ябылык дип ишеттем. Оҗмахта булмый шул калып, алма дигәнне алып, ялгыштырганмы милләтне әллә иблис атланып. Безнең кавымга канагу җирдә еш кабатланган. Алмалы туган телебез белмим ничек сакланган. Милләт язмышы чагыла куштырнаклы сүзләрдә. Эх, алмагачлары дип җырлап язган безләргә. Ватандаш урыс халкы да аны үзенчә суза. Эх, яблочко дип әйттерә, тыпырдап, кыза-кыза. 17 елдан бирле таш кия әтрәк әләм. Таҗлы вирус тантанасы, шуннан ялкынлы сәлам. Татар телле басмаларда Язучылар җыенда зур түрәк кигән очрак өчен чыгышка проект. Алларыңа чыгып тезләнеп лә, артларыңа төшеп иснәнеп, татар әдипләре исеменнән меморандум укыйм хисләнеп. Хәрабәгә калган Тукай йорты җимертерле бер көн ниһаять. Барлыгын да хәтта онытканнар сөрән салды бу дип җинаять. Бүләк алмаганнар тавышланды, алганнары тыртышым гына, зыялларыбыз артларыннан шыбырдап кыелды кумгына. Гаҗизлектән ярсып фирят итмим. Җөрәт итеп тик сүз кыстырам. Бу буш бүләгенә калдыруда шәхсән күрдем һичбер страм. Йорты беткән икән шуртуматыр, кабер урында сатылсын. Бүләге мултавыгыздан бер калчадай миңа атылсын, безгә атылсын, атылсын. Кризис. Министрлар һәм дә депутатлар өстәмә эш эзләп ризык таба. Рекламалы тортлар, сөт һәм сыра, кайсы бөтерлә стриптиз барда, кайсы бедрәфкә билетлар сата, кагаз биреп тора теләүчегә. Яшьрәкләр юл читенә чыккан утырып китәләр түләүчегә. Аннан алар тишек тиеннәрен юл читенә чыгып санап торыр, кризис турында җыру чыкса, шундыйрак клип ярап торыр. Ә хакында кризис авторлары гаҗиз бүген бар да аптырашта. Су язып күп май чыгарды алар, кайсы салды, кайсы аяк баштан. Бу да исләнде дип чүрәкәй кыш ташлы имеш чираттагы күлен. Үзе хушлаган аңламыйча сафлы кызды имеш көне-төне. Түрәкәйләр дә шул чүрәкәй күк. Юлыгалар һаман кризиска. Ярыйлар тынчыгып үлмәсәләр үзләре чыгара торган искә. Үпкәлиләр. Белмим әллә күпкә, әллә бик озакка, ахры мәңге оныталмам, Хади Такташ. Әллә күпкә, әллә бик озакка, ахры мәңге оныталмамын. Матбугатка чыгып мин фәкыйргә бәгъзе каләмдәшләр хаулавын. Ир дәрте бер мәл тыныкланды, иреннәр салынды сынды каш. Гаҗиз калып инде үпкәлиләр, таш атканга тиеш дип аш. Вазгыять. Елга бер генә татар язучысын әгъзалыкка кабул ителәр Башкортстанда, социаль челтәрләрдән. Елга бер язучы ул бик күп бит. 100 елга бер туса була таман. Язучы саналган графоманнар бер туктаусыз үрчи тора һаман. Гади халык рәхәтләнеп укый Зифа Кадырова романнарын, исемле титуллы лауреатлар сагышлана учлап мандатларын. Һәммәсенең уртак калыплары, күпчелеге тәмамлаган татфак, артист булмаган арт исләр бар, башларында түбәтәй як калфак. Бер кумагач китапларын милләт уянмы дип акланалар, асрамадагы гәҗит журналда үзара макташып шатланалар. Зифаның уңышы шашындыра. Ташланалар аңа көтү белән, иҗатына киртмәкче булып тимер авызлык һәм кайыш йөгән. Язучылар колхозында кайгы 300 агза шил касыр тудырганны, тираж, чит илләргә чыгу җәһәтеннән сырт төшергән Яхинаның бер романы. Елга бер язучы ул бик күп бит. Чын язучы берәү икәү бездә. Лауреат, титуллы исемлеләр, кичкән диңгез тирәнлеге тездән. Җыен. Кайнар нытыклар ясала язучылар җыенында. Иснәнеп калу итәсен куйысында, сыйыгында. Мәмрәп тә кителә кайчак, кемдер бушатканда эшен, менә тагын берәү сөйли. Мин яшәдем милләт өчен. Мәйданда азатлык таулап, силтәп мунчала кылычны, аңлапмы, аңламыйчамы, җавап зыйганлык булыштым. Яудырган гаепләүләрем ашуның файдасына чыкты. Мәскәү алдында идеаль толерант образ калыкты. Спарринг партнер сыйфатында йөргән чырым калды ерак. Инде гүзәл Яхинаны талку өчен җитте чират. Социаль челтәрләр буйлап иштәсидер үкерү.
Миңа премия бирмәү, Тукай йөзенә төкерү. Кемнеңдер төрткәләвеннән шул мәлдә уянып китәм, бар да кайтырга кузгалган. Җыеныбыз тәмам икән. Бер шәм куллан. Ватан Татарстан газетасында журналист Искәндәр Сираҗиның әдәби тәнкыйть мәкаләләре реплика сыйфатында исемлене төрләндереп бастырган бер шәм кабыз исемле мәкаләсен укыгач язылды. Төнне сүккәнче фонарьга ут эл. Конфуцийның шушы сүзләре төрле халыкларга барып җиткән, рухларына ятыш үзгәреп. Төнне орышканчы бер шәм кабыз. Фонарь уги, шәм уйс урыска. Ә мазлум татарга чырак тиеш, урыска кермәсә бурычка. Бәгъзе каләмдәшләр Конфуций ди. Шул әйткән дип оран әгърәне. Күз төпләре фонарь сорый юкса, ә бер шәм кабыз дип дәгъвалый. Шәмәрдәндә шәм кабызым дисәң, бер нәни ширкәү бар барлыкка. Татарның шәмпәрәс әдипләрен, и Ходаем, үзең ярлыка. Бар тарасы, Татфак скамьясы, редакциядәге урындык, татар әдибинең гомер юлын тәгаенли шушы маршрут. Артлар искән шул ястылыкларда башлардан кичкәннәр күпме уй, көчәнүле иҗат кытылгысыз илһамчысы булса. Геморрой. Динозаврлар, мамонтлар берәм-берәм китеп барган. Динозаврлар, мамонтлар берәм-берәм китеп барган. Зурлар урынын гомер бакый ваграклар били барган. Шул тәртиптә чыккан юкка борынгы Рим алтын урда кәрләләр гел җиңә торган һәр дәврдә, һәрбер чорда. Кәрлә гамсыз яши ала гадәтиләр арасында. Аңа җилтими утырса әзмәүрләр арбасына. Кәрләләр җәмгыятендә нормаль затка түзүләр юк. Асыл максаты ваклыкның. Сурлыкка киертү камыт. Тукай виләге бирмәскә тырыштылар Мәһдиевкә. Атлер ага Тимергалин ул хөрмәттән калды читтә. Шул улкында күзәтелде гүзәл Яхинага әрү. Шул сәбәпле гел сузылды Лукман Закировны күрү. Кәрләләр басты сәхнәдә, яуладылар мөнбәрләрне. Яңалары килә тора, китә белми илгәрләре. Гомум ваклык шартларында улугларга җитми һава. Яшар өчен артык трәк үткәнне сагынып кала. Искен үзгәреш. Бул минеке генә юкса бетәм. Үлә бетә сине генә көтәм. Сине сөям, сине генә телим. Үлсәм үләм, башкаларга бирмим. Сине генә даулый минем күңел. Синнән башка мин бит беркем түгел. Сине генә аулый минем күңел. Кидә камыт арбабызга җигел. Әтрәгәләм шагыйрь шулай сырлый, моңнан мәхрүм җырчы шулай җырлый. Рухи хәерчеләр иштән елый, шундый чүп-чарларны тыңлый. Ә бит ихлас гашыйк андый булмый. Сөйгәнен шәхси милек дип тоймый, аңа шартлар һәм таләпләр куймый, тик аның хакын хаклауны уйлый. Онытылмый бер борынгы кисса, ахыры тетрәтә чыкмый истән. Гадәти бер сөюш пишмагы, сылук кыз һәм ике егет тагын. Сөйгәнен дип берсе төшә суга, бергенәм дип керә янган утка, үз күкрәген куя ахыр чутта, көндәшендә кемдер аткан укка. Кыз иңрәүенә каршы шул егет, соңгы сулышында телгә килеп, син бәхетсез булыр идең ансыз, дип әйтә дә, тынып кала җансыз. Замандаш әдипләр иҗатында кытлык әдәм рәтле ирзадына, геройлары үзләре күк мүкләк, укыса кем интегәчәк үтләп. Башкорт яшьлек дип яза. Башкорт яшьлек дип яза. Ул яшьлек булып укыла. Татар яшьлек дип сырлагач, яшьлек яшьлеккә сыпыла. Казан кала дип язылмый, языла Казан кала. Һәм татарның башкаласы Нәҗес Савыт булып кала. Сука сүзен укыйсың да, күңелләрне сагыш баса, язын бакча эшкәртергә ана җикмибез ләса. Ах, татфилфа галимнәре, кандидатлары, докторы. Шушымы безнең алфавит инәгезне кырчаккыры. Тәгәрәтәбезне. Акыллы булу эт итә, ахмаклыкларга ни җитә, вакар саклау нык йончыта, пыр тузу җанны җилкетә. Син акыллы, мин акыллы. Турайтабызмы? Такылны. Син дә ахмак, мин дә ахмак. Тәгәрәтәбезме? Шакмак. Ушбу билге татарча эт. Ушбу билге татарча эт урысчадан калька. Ни өчен? Чөнки аларда бу тамга собачка. Украин әкәм төкем ди, швед фил борыны, Кытайлар тычкан дип таный, фин мәче койрыгы. Татыш Литваларда эт ди, а хәрефе өстәп, безгә дә туры килә ул, теккән кебек үлчәп. Башка атама булсын дип көрәшмибез нишләп, безнең өчен иң кулайы булыр кебек ишәк.
Кемдер әйтер, барыс бик шәп, я булмаса бүре. Җавап, алар бездә бик аз, ә чучкалар мүре. Александр Галичтан ике тәрҗемә. Беренчесе. Дәшми калу, катиллеккә тару. Өлкәннәр чутында без күптән, балачак еракта ул үткән, әкияти хәзинә эзләүгә омтылыш сүрелгән күзләрдә, эсселек бөркегән чүлләрдә, салкынлык салкыган җирләрдә казыну файдасыз мәрәкә, эндәшми калуда бәрәкәт. Дәшми кал, баерсың, этләшмә, йом күзең, эндәшмә, тыңлама ярсаган йөрәкне, акылга ышанма, кирәкми. Чыдадык, гел тенне тешләдек, карышмый, ә хуплап дәшмәдек. Кемнәдер шаулады, даулады, киттеләр бу җирдән аннары. Юлы бер югалып калмауның, кәнәфи түрәлек яулауның, дәшми түз, сүзләрдән күбенче бер заман булырсың беренче. Ә инде ирешкәч максатка, укшыда һәр төрле сафсата, 1000 тапкыр расланган чын әгәр, эндәшмәү алтынга бәрабәр. Башкалар кычкырсын булып, рәнҗештән ачлыктан ачынып, үзгәләр туласын шашынып, ә син тор бер читтә кашынып. Бик ансат үрелү калачка, бик җиңел әверлү палачка. Ни кирәк тормыштан? Шуны ал, дәшми кал, дәшми кал, дәшми кал. Икенче тәрҗемә үзек. Александр Галичтның тагын шайтан турында. Еще раз очерче. Алдаш, якын дусларыңа ит хыянәт, фәхештә шикрахәт уңда-сулда. Килер кыямәт, тотарсың җавап. Аңла, анысы бит әле аның соңра.